Алғашығайды елмайып күліп, қазір негедір ұнытты мені. Миңа нишләргә әйтегез дуслар, егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем хәзер сүрелде минем, килерме миңа яңадан язлар? Миңа нишләргә әйтегез дуслар, егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем хәзер сүрелде минем, килерме миңа яңадан язлар? Аны сөйдім, яраттым, ғөмірге аны ұныта алмамын. Бірінші мәхәббәт ник син ғөмірсіз, екі яш йөрәк тибә бер-берсіз. Миңа нишләргә әйтегез дуслар, егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем хәзер сүрелде минем, килерме миңа яңадан язлар? Миңа нишләргә әйтегез дуслар, егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем хәзер сүрелде минем, килерме миңа яңадан язлар? Сукмакларда бергә, барда үзгәргән, насип ярлар белән түшәк түшәлгән. Син кияүдә хәзер, мин дә өйләнгән, бара алмыйм сиңа балда киелгән. Миңа нишләргә әйтегез дуслар, егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем хәзер сүрелде минем, килерме миңа яңадан язлар? Миңа нишләргә әйтегез дуслар, егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем хәзер сүрелде минем, килерме миңа яңадан язлар? Хисләрем хәзер сүрелде минем, килерме миңа яңадан язлар?